Район советының 4-нче утырышы барышында көн тәртибендәге төп мәсьәләләрнең берсе Питрәч районы башкарма комитеты җитәкчесен сайлау булды. Депутатлар тавыш бирү нәтиҗәләре буенча бу вазифага Альберт Хабибуллин билгеләнде. Район башлыгы Илһам Кашапов аның белән тиешле контрактка кул куйды. Җитәкче вазифаларда Альберт Валерьевич 18 ел хезмәт куя. Соңгы берничә елда Питрәч районы башкарма комитетын җитәкли. Хотелось бы в первую очередь выразить благодарность руководству района, депутатскому корпусу за то, что заключили со мной контракт на должность руководителя исполкома Бистричевского муниципального района. И я, используя весь свой опыт, буду, конечно, делать так, работу вести свою выстраивать так, чтобы жителям Бистричинского района, бистричинцам на самом деле жилось комфортно в нашем районе и чтобы каждый житель ощутил на себе те, преобразования, которые будут в лучшую сторону меняться в районе. Депутатлар тарафыннан барлыгы 10 мәсьәлә каралды. 2021 елдан алып 2023 елларга район үсешенең социаль-икътисади фаразы, шулай ук 2021 елга район бюджеты кабул ителде. Район башкарма комитеты турындагы нигезләмә, муниципаль милекне хосусыйлаштыру планы һәм башка мәсьәләләр буенча кайбер карарларга үзгәрешләр кертелде. Биредә шулай ук актив питрәчләрне рәхмәт хатлары, мактау грамоталары белән бүләкләү тантанасы да узды. Район башлыгы урынбасары Венера Игнатьева Татарстан Республикасы президентының рәхмәт хаты белән бүләкләнде.